Я бәләкәйдән бирле мулла дип әйтәләр. Физик яктан сез алдан әзерләндегезме, йөрдегезме, гади сәфәрләрдән да тренировкалар булдымы? Алдан әз генә дә әзерләнмәгән. Әз генә дә. Мин Әз генә дә курку булмаган, әз генә дә әзерлек булмаган. Тиге велосипедта йөрергә яратып торган кеше дә түгел. Әмма менә шул әйтәм бит инде, сатып алдым да инде берничә тапкыр йөреп карадым, әле 10 километрда йөрелмәгән. Бара буга инде. Өшегәннән саташа башладым инде. Мин дә хәвләм бугай өшеп, ул уже үлгән инде дип уйладым. Ничек кешеләргә әйтергә инде дип уйлап яттым. Әмма менә Иордания килеп җиткәчтен, анда нигәдер аңламадылар. Нигә без шулай эшләгәнебезне һәм ышанмадылар. Һәм безне нигә Мысырга кире депортировать иттеләр. Безне, берничә сәгатькә шул төрмә дип әйтеп, төрмәгә утырттылар. Чөнки икенче тапкыр килдек безне депортировать. Хәзер көлке ул инде. Теге вакытта һич көлке түгелдер инде. Көлке түгел. Һич көлке түгел. Җитәр кителәк кенә. Менә бу юлымнан да аңлаган бер әйбер ул. Менә җитәр ки син ихласлы бул. Җитәр ки син ихласлы бул. Ниятең чиста булсын. Ул вакытта Алла Субхана Тәала көтмәгән җирдән әлләнди ярдәм белән күрсәтә. Көтмәгән җирдә юлларны ача. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дин турында подкастлар сериясендә без сезне кызыклы шәхесләр һәм аларның тормышы турында, диндәге булган эшләре турында таныштыруны дәвам итәбез. Күпләрегез моннан 5-6 ел элек велосипедлар белән хаҗга барып кайткан ике егет турында ишеткәнсездер бәлки. Шуларның берсе бүген бездә конакта. Салах мәчетенең имамы Булат хәзрәт Насыйбуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху хәзрәт. Сезне шушы студия күргә бик шатбыз. Инде хаҗ турыга без әле иншалла чиргә өлгерәбез дип уйлыйм. Инде башта кызга кыска гына бераз информация. Сез кайда тудыгыз, кайсы яклардан буласыз, ничәнче елларда? Исем Булат була инде. Әлмәттән, әти ягы Лениногорск районыннан, элекке вакытта мәшһүр булган, мәдрәсәсе белән мәшһүр булган Шыршылы авылыннан, әни Сарман ягыннан, Күтәмәле авылыннан. Нәсел ягыннан карасаң, Нижгар мишәрләреннән булам. 1730 елны бабаларым Лениногорск җирләренә күчеп килгәннәр бөтен гаиләләр белән. Булат хәзрәт, сез имамлыкка махсус укыдыгызмы? Ничек килдегез имамлыкка? Кайларда эшләдегез? Я бәләкәйдән бирле мулла дип әйтәләр. Ни өчен? Белмим нигә шундый кушамат бар иде, мулла дип әйтәләр иде. Белмим мин бәләкәйдән бирле мәчет ачылышка әни белән барган идек. Шунда ниндидер бер видео материаллар сатып алынган иде. Шул видеоларны карап беренче тапкыр намаз кылдым, аннан соң мәдрәсәдә укый башладым 7 яшьтә. Ана китте барды инде. Бер кашан да уйламасам, анда имам булырга теләктә иде. Әмма ничә әйтергәсең? Имам булырга теләк юк иде. Әмма Казанга укырга килгәчтен 18 яшьтә беренче курста Кабан арты мәчетендә азан әйтә башлап, киләчәктә имамда булырга туры килде. Сез кайсы университетта укыдыгыз? Мин Казан федераль университетында укыдым. Ягъни имамлыкка түгел? Специальность буенча мин специалист по внешнеэкономической деятельности. Ягъни бүген көндә Салах мәчетендә шундый зур специалист эшләп килә. Дин ягыннан кайсы гыйлем алдыгыз? Дин ягыннан шул Әлмәттә мәдрәсәдә бәлки вакытта укыдым. Әмма безнең укытучылар революциягә кадәр яшәгән муллаларда укыган абыстайлар иде, имамнар иде, бабайлар иде. Алар безгә бик күп гыйлем бирделәр. Аннан соң монда килгәчтен Нурислам хәзрәттә укыдым. Ул вакытта Кабан арты мәчетендә имам иде. Ул мине шул 5 ел буена укыткандыр, личный наставник булды инде. Аннан соң инде дәвам итәргә туры килгәчтен Россия Ислам университетында тамамларга туры килде. Балай курсларга шул Төркиягә дә барып, берничә айлар буйлап анда укырга туры килде. Шулай. Яхшы. Менә әгәр хаҗ темасына күчсәк, сез бит инде менә велосипедта хаҗларга бару ул беренче мәртәбә булмады. Сез беренче тапкыр кайчан хаҗда булдыгыз? Юк, мин беренче тапкыр хаҗда булдым. Әмма гомрәгә шул беренче курста булганда
Без бөтен кешеләр белән барырга тиеш идек. Әмма алар нигәдер бара алмыйча калдылар да, миңа дусларны үземә алып барырга туры килде. Үзем дә әле бер тапкыр да хаҗда булганым юк, ничек кылына, кайда барырга, анда гомрә гыйбадәтләрен белеп бетерми идем бөтенләй. Әмма бардык, бергә калдык, кайттык. Шуннан бирле ел сайын бу кышкы каникул вакытларында бергәләшеп тупланып барып кайтырга тырышабыз. Ягъни беренче мәртәбә гомрә кылдыгыз, ә инде велосипедларда барганда ул олы хаҗ иде. Ул олы хаҗ иде. Ягъни сез әле дә ел сайын тырышасыз умрәгә барып кайтырга. Гомрәгә ел сайын тырышабыз. Бер сөйләп җибәрсә дә теге серләрен ничек итеп шулай теге вакыт тап була, матди яктан теге табып була һәм менә шулай Аллаһ Тәгалә ничек юлларын ача, гомрә кылу, чөнки ул бит инде Аллаһ Тәгаләнең кунагы булып бит инде ул. Хаҗда булсын, умрә булсын дигәндәй. Төп темага күчик, велосипедларда хаҗ. Бу гомумән кемнең идеясы? Бу идея түгел, бу миңа бер 11 яшь булгандыр, бәлки 12 яшь булгандыр. Әле лицейда укыганда хаҗнама китабын укыган идем дә. Шул бик күңелемә кереп калган иде. Аннан соң бер көнне мәчеттә дустым белән намазны кылганнан соң сөйләшеп утырган идек шул китап турында. Аның белән сүз бирешкән идек. Үскәчтен бергә җыяу хаҗ кылып кайтырга бабаларыбыз белән. Аннан соң онытылып та киткән вакытлар булды. Аннан соң менә ничә шул 5-6, 7 ел, 8 ел элек искә төште дә. Ул вакытта мин Төркиядә идем, бер шәйх янында идем. Ул шәйхкә әйтәм, минем шундый бәләкәйдән бирле теләгем бар иде. Барып кайтырга, хаҗга җыяу. Ул теге суклану да булмады, о да, машалла да, субханалла да, андый сүзләр әйтеп тормады. Сиңа пәйгамбәрне күрергә кирәк ди. Әйтәм, син пәйгамбәрне күреп була инде. Мин сине өйрәтермен ди. Хәзер киттек тә бер шәһәргә килеп җиттек. Ул мине уята, тәһаҗҗүд намазына, тәһаҗҗүдне укы, шушы салаватларны укы ди. Ничәдер төн буе укып чыктым. Иртән сорый, күрдеңме? Әйтәм, күрмәдем. Күрдеңме? Әйтәм, күрмәдем. Аннан соң күрмәгәчтен мин әйтәм, гунахларым күптер инде, әйтәм, мин төшкә кермәдер дим. Аннан соң Казанга кайтып киткән идем дә, без җомга көннәрендә иртән ишрак намазына кала идек. Зикрләр әйтеп, ишрак намазын укып китәйек. Шул ишрак намазын кылганнан соң йокыга киткәнмен. Йокыга киттем дә, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне төштә күрдем. Сразу анарга шалтыраттым. Менә хәзер син әзер инде ди. Аннан соң әзерлекләр башладык. Аннан соң ул елны барып булмады инде. Әмма икенче елны яңадан шул шейх бу Казанга килгән иде. Кунак иттек тә, бер көнне ашап алганнан соң миңа бүләк бирә. Триммер. Менә ул сиңа юлда кирәгер ди. Мин инде яңадан дәртләнеп киттем. Һәм бер ай гына калган булгандыр юлга чыгыр алдыннан. Бер ай эчендә тиз генә җыендым да, кирәкле әйберләрне сатып алып, заказ айтып, аннан соң әле бөтенесе әзер түгел бит. Бит бер ел үтте бит инде, без теге әзерләнеп йөрдек, барырга җыена идек. Әмма монда менә бер ай алдан тиз генә минем теге бөтен список бар иде, нәрсәләр кирәк анда, палаткалар, ниләр, велосипедлар кайсысы нәрсәкәй, аларның күбесен шул нидән Европадан заказ ясадым да, бер ай эчендә китерделәр дә. Аннан соң Марат дустым, бер үзеңне генә җибәрәм диде дә, ул да тиз генә бөтен әйберне сатып алды да, юлга чыктык. Шулай итеп. Демәк, сезнең дустыгыз, менә икәү бардыгыз бит. Икәү. Марат ул кем? Марат шул кардәш. Шул кичкенә чакта бергә сүз кылышкан дуст түгелме? Ансы бара алмады. Ансы бара алмады. Аны хатыны җибәрмәде. Менә документлар, мәсәлән, нәрсәләр кирәк иде хаҗ белән? Ул бит инде, мәсәлән, ярар самолет белән барганда сиңа тур оператор бөтен әйбер эшләп бирә дип әйтик. Монда нинди кыенлыклар булды? Монда кыенлыклар хәтле булмады. Без беренче маршрутыбыз Иран аша барырга тиеш идек. Әмма Сириядә сугыш башланганлыгы өчен Сирияны нихәтле ераграк үтсәң, шуның хәтлек яхшы иде. Шуңа күрә без маршрутыбыз Россия, Азербайҗан, аннан соң Грузия. Грузиягә сразу кера алмадык, чөнки анда бик каты яңгыр яуган иде, юл ватылган иде. Шуңа күрә Азербайҗанны әйләнеп, аннан соң Грузиягә, аннан соң бөтен Төркияне үттек. Аннан соң Кипрга пароходта эләктек. Аннан соң Нигә Мысырга, Мысырдан шул Иорданиягә,
Манарка бір жерде бірінде проблема да yok, ауырлық та yok еді. Әмма міне Иордания келіп жеткештен, онда негедір аңламадылар. Неге біз шулай эшләгәнебезне һәм ышанмадылар. Һәм безне негедір неге Мысырга кире депортировать иттеләр. Вот ул вакытта бераз авыр булып алган иде. Бу границаларны ничек үтә алдыгыз соң? Анда визалар ниләр кирәк түгелме? Менә безнең минем бер генә ай калганлыгы өчен мин Ираннарга ниләргә анда визалар ясап ята алмыйдым. Анда бер айдан артык көтәргә кирәк. Шуңа күрә шундый маршрутны сайладык, кайсында Россия халкы өчен, гражданнары өчен виза кирәкмәйде. Бу Иордания кирәк, әмма без Акаба дигән шәһәргә кергәнебез өчен, авыл свободный экономическая зона, анда кемнәр керә, алар теге визасыз гына керә ала иде. Шуңа күрә менә анда гына виза кирәк иде. Һәм шул инде хаҗ визасы. Әмма хаҗ визасын 3 ай алдан ясатып булмый иде. Шуңа күрә без Иордания килеп, паспортларыбызны Мәскәүгә җибәреп, Мәскәүдә безгә виза ясатырга тиешләр иде. Әмма Иордания кертмәгәчтен яңадан Мысырда ятырга туры килде бер нихәтле. Мисырда ничек эләктегез соң Сауд Арабстанына? Кире. Киреме? Кире ничек эләктек? Маратны җибәрдек бер авылга. Бу Мисырда инде. Ну шулга инде. Чөнки паспортын миндә бит. Паспорт без башта җибәрергә теләгән идек берәр сагышы, әмма аларда военный положение иде булайда. Анда государственный переворот булган иде. Шуңа күрә әгәр дә ул паспортларны тотсалар, ул контрабанда булып шутлана. Миндә аныкын алып, әгәр дә миндә дә аны тапкан булсалар, ул вакытта мине дә утыртырлар. Военный положение вакытында сине әлләнди шпион диярләр дә, әллә шега утыртып куярлар. Әмма аны җибәрдек, полиция не тотмасын өчен, мин инде утырдым да очып киттем Мәскәүгә виза ясатырга. Әле ул визаны да бик тиз ясатып булмас иде. Балар шул Мәскәүдәге ниләр? Мәскәүдәге дагестанецлар шул ярдәм иттеләр инде. Берничә көндә ясадылар. Әмма ул 3 көн эчендә ясап 3 көн эчендә ясап берделәр. Әмма ул 3 көн 3 төн йокламыйча, ашамыйча көтеп утыра туры килде. Һәм бу трюкны кабатламаска инде. Менә сәйттегез, менә шул палаткалар заказ бирдек, да сәпитне, тагын нәрсә заказ бирдек. Бу бит инде бер караганда шулай чыгымнар сөйли торган, ни булган, сәфәр булган дип әйтик инде. Финанс яктан нинди кызыклы ниләр булды, анда кайбер шундый кызыклы материаллар, фактлар бар дип беләм мин. Мәсәлән, Mercedes турында. Әлбәттә, бу юлга чыгыр өчен бик күп экипировка кирәк иде. Ул теге палаткалар ниләргә түгел, билгеле киемнәр, спортивный киемнәр алырга кирәк, билгеле маркадагы велосипедларны табырга кирәк иде. Ул елны теге доллар белән евро күтәрелеп киткән өчен Россиягә яңа завоз килмәгән иде. Әмма менә ничектер шулай җиңел килеп чыкты. Бөтен әйберне анда бик зур скидкалар белән даже алып булды. Мәсәлән, менә минем велосипед миңа кирәк булган. Бер ел элек бар иде ул. Алып була иде. Әле мин алмаган идем. Бер ай эчендә бөтен Россия буенча эзләделәр. Шул сетлар инде. Берәү генә калган. Екатеринбургта. Һәм мин монарга шалтыраттым да, тизрәк җибәрегез әйтәм. Су акчасын җибәрегез дип әйттем. Ул миңа яңадан шалтырата да әйтә. Ниди, бу выставочный образец ди. 70% скидка ди. Ул әйтәм, әлхәмдүлилләх. Сатып алдым, китерделәр. Аннан соң менә анда бит инде шул экипировкага түгел, әле бит бик важно бит юлда барганда, син көн сайын күпме әйләндерәсең, тирлисең, шуңа күрә төрле батлар, төрле анда микроэлементлар эшергә туры килә иде. Шуңа күрә аларны да алып куйдык. Бөтен әйбер бар инде. Теге солнечный панельләр, солнечный батареяларга кадәр бөтен әйбер бар. Машалла. Бөтен әзерләп барган идек. Аның яртысы кирәкмәде инде. Ләкин барганчы по максимум беренче тапкыр бит. Газовый котелларны да алган идек, үзебез пешердебез дип уйлаган идек. Беренче атнада әле пешергән идек үзебез. Шуннан да кая туктадыгыз, нинди кафелар? Беренче көннәрне үзебез пешердек. Тушенкалар бөтен шәһәрләргә алдан җибәреп куйдык. Анда бөтен илләргә тоже отправкалар ясадык. Уйладык, үзебез пешерә барачакбыз дип. Әмма бер атнадан соң туйдыра башлады. Анда уже вакытың да калмый бит. Син бит әйләндерәсең дә.
Аннарсың көндүзгү намазды кыласың да йокларга ятасың. Теге биз көбүсүнчө кич белән бардык, чөнки көндүз бик кызуу. Янасың. Шуңа күрә өлгөрмәйдек. Шуңа күрә юлда әгәр дә берәнди кафе очраса, әгәр дә берәнди анда заправка очраса, шунда керәйек тә ашап чыгайык. Кайры вакытны теге кешеләр очрый да юлга. Теге алар белми бит, без беркемгә дә әйтмәйбез, хаҗга барабыз дип, беркемгә дә фишер әйтмәдек бит. Әмма алар менә шулай чакыра иде дә, чәй эчертеп, анда ашатып чыгарып җибәрә иде. Күбесенчә. Амин. Әгәр дә инде хәзер бу яна бераз башына әйләнеп кайтсак, менә ризык мәсьәләсе, финанс мәсьәләсе, документларны әйттек. Ә менә маршрутыгыз сезнең бит әле ничектер символик рәвештә Болгардан башланган бугайымы? Болгардан башладык. Болгар шәһәреннән башладык. Шулай әйткәнегезчә, символический булса инде. Анда әгәр дә ислам динен рәсми рәвештә әгәр дә кабул иткәннәр икән, әгәр дә Болгар шәһәреннән бабаларыбыз Мәккә, Мәдинә шәһәрләренә кадәр хаҗ кылганнар икән, без дә аларның юлларын кабатлаган сыман ул шәһәрдән чыгып китәргә булды. Нинди хис кичерешләр иде шушы моментта, иң башында? Чыгып китәбез. Курку бар идеме? Курку юк иде. Әз генә дә курку юк. Чыктык, киттек, бетте. Теге әлләнсә уйлап тормыш. Мен менә Болгардан дип әйттеңдә алайса, Мәккәгә кадәр менә сезнең санамадыгызмы? Ничә километр чыкты, ничә чакрым, ничә көн? Менә минем спидометрда анда 4300 километр чыкты. Әмма әлбәттә анда, мәсәлән, Мисырда безгә гел рөхсәт ителмәде велосипедта йөрергә. Әйттем бит, әни, военный положение. Анда әгәр дә сине күрсәләр, сорап тормыйлар, атып та үтәргә мөмкиннәр иде. Шуңа күрә анда гел рөхсәт бирелмәде. Без менә Шарм-эль-Шейхка кадәр очтык, бу Александриядан. Аннан соң гына рөхсәт бирелде портка кадәр барырга. Былай безнең алдан шутланган иде, 3 ай булачак икәнлеген. Тизрәк тә барып була иде. Белмәм бит, мин анда көненә 150-200 йөри алачагымны уйлаган, максимум 100 йөри аламдыр дип. Шуңа күрә теге 2 көн бардык, анда 1 көн, 2 көн ял иттек. Кайбер җирләрдә анда атна буе чыга алмыйча яткан җирләр булды. Шуңа күрә гомумән алганда 3 ай булды инде. 3 ай һәм 1 көн алдан килеп җиткән булдым. Менә 150 километр ничек теге менә физик яктан сез алдан әзерләндегезме, йөрдегезме, гади сәфәрләрдән да тренировкалар булдымы? Алдан әз генә дә әзерләнмәдем. Менә әз генә дә. Мин әз генә дә курку булмаган, әз генә дә әзерлек булмаган. Теге велосипедта йөрергә яратып торган кеше дә түгел. Әмма менә шул әйтәм бит инде, сатып алдым да инде берничә тапкыр йөреп карадым, әле 10 километрда йөрелмәгән. Бара бугай инде. 10 километрда йөрелмәгән. Йөри белән бугайда. Марат та аннарсын бит инде велосипедны алды, икәү йөреп карадык. Бар да яхшы сыман иде. Әмма менә Марат өчен, аның теге спорт белән заниматься иткән өчен тезләрендә проблема бар иде. Шуңа күрә беренче көнне бардык әле. Бер нәрсә булмады. Әмма икенче көнне все бетте. Тезләре эшләми башлады. Такой степень, что аны алып киттек нигә? Больницага. Больницада әйттеләр, сиңа минимум 1 ай аягыңа басырга ярамый. Аякта да басып тора алмайды. Анда шул Ульяновсктагы мусульманнар аны кулыннан тутып алып бардылар инде. Ул аннарсын Казанга кайтып китте. Мин юлны дәвам иттем. Мин дә курыккан идем анда. Әйтәм, минем аяклар күпме түзер микән дип. Әмма 1000 километр үтте, 2000 километр үтте, бер нәрсә сизелми. Ягъни сез күпме юлны бер үзегез үттегез? Мин Ульяновск шәһәреннән шул Волгоград шәһәренә кадәр бер үзем бардым. Аннарсын дустыгыз сезне күп җиттеме? Аннарсын дустым шул скутер алды да, анарга уже әйләндерә ярамый, скутерга утырды да, күп җитте. Ничек булды ул күрешү? Ул күрешүме? Белмим инде, мин теге көтмәгән идем дип әйтсәң дә була. Әмма ул да бирешмәде. Юлын тапты. Юлын тапты. Ничек тә булса, мине ташламыйча үзенең чын дуслыгын күрсәтте дип әйтергә кирәк. Шуннан да Пәйгамбер хадис бар бит, теге дустыңны кем икәнен беләсең килсә, сәфәргә чыгып бара дип инде. Анда үз бер-береңне бик яхшы беләсең. Шулай да шул. Минемчә, һәр сәфәрдә була шундый менә иң якты мизгелләр дип әйтик инде. Сезнең менә истә калган, менә уелып калган нинди шундый мизгелләр булды? Нинди илләрдә? Мин ул теге күп
кипел үтті бүтін сайыстар. Шуңа әйтәм, менә уелып калган идем. Минем хәтта белгәннәрдән, мәсәлән, интернетта кыска гына шундай метражлы фильм бар, кемнәр белми, 20 минутлык бугай ул. Анда «Велохадж. Необычное путешествие» дип язсагыз чыга. Анда сез китерәсез кайбер шундай кызыклы моментларны. Хәтерләмисез микән үзегез, мәсәлән, анда сез әйтәсез, анда видео төшереп барасыз, бит кайбер видеоларын төшереп баргансыз дустыгыз белән, һәм анда чыккансыз да инде палатадан, әллә чәй эчеп утырасыз, әллә ашап утырасыз, дустыгыз шундай видео төшерә, һәм сез әйтәсез, мин төнлә уянган идем дә, сиңа дәшкәйем дә, син миңа эндәшмәгәч, мин сине инде үлгәндер дип уйладым. Ул беренче көнне иде, ул көнне бик нык каты салкын иде, җәй булса да. Беренче көн анда без бәлки бер 60-70 кенә километр үткәнбездер. Йокларга яттык та бит инде. Бик нык каты салкын, мин үзем дә теге катып уянган идем. Әле теге аңлап та бетермим кая булганын. Көн сайын бит палаткада яшәмисең. Палаткага уянып киттем дә, һәм Маратка шалтыратырга телефонның зарядкасы беткән. Марат якында, анда 1 метр гына бит инде. Анарга дәшәм, ул ни җавап бермей, саташа башладым. Теге өшегәннән саташа башладым инде. Мин дә хәвләм бугай ишеп, ул уже үлгән инде дип уйладым. Һәм ничек кешеләргә әйтергә инде дип уйлап яттым. Аннан соң теге әзрәк җылынганнан соң гына, ни кояшка чыккачтын гына карыйм, ул уже утыра, чәй пешерә. Чәй кайната. Яхшы. Шуннан да истә калдырган. Менә Иорданиядән сез бит инде Сауд Арабстанына эләгә алдыгыз. Әлхәмдүлилләh, сканда теге ярдәм дә иткәннәр бугай инде. Машина белән ничек анда? Ярдәм итмәделәр. Без яңадан кирдек. Яңадан паром белән шул Акыба шәһәренә килгәчтен безне, берничә сәгатькә шул төрмә дип әйтим, төрмәгә утырттылар. Чөнки икенче тапкыр килдек безне департамент. Хәзер көлке ул инде. Теге вакытта һич көлке түгелдер инде. Көлке түгел. Һич көлке түгел. Анда гел билгесез ди алар теге. Бер нәрсә аңлатмыйлар. Нигәдер ачулары чыга, җүнләп сөйләшмиләр. Аннан соң бетән шул Масыр халкы белән шул төрмәдә бер ничә сәгать утырдык та, аннан соң үтеп бара иде начальниклары миңа теге беренче килгәндә күргән инде. Аны дәштем дә, әйтәм, аңлатыйм әле, әйтәм ситуацияны. Аннан соң ул мине чыгарды, Марат әле калды. Һәм кирде, утырдык та, аңлаттым бөтен әйберне. Ул вакытта уже нигә хаҗ кылырга визабыз да бар, шуңа күрә ул әйтә, җибәрәм ди, әмма сезне ди Иорданиянең территориясына кертә алмыйм ди. Шуңа күрә әйтәм, менә шуның хәтле түләгез, сезне бер машинага утыртабыз, качырып, границага кадәр, Саудовская Аравия границасына илтәбез дип әйттеләр. Бетән вариант юк, шуңа күрә кабул иттек аларның тәкъдимнәрен. Шул машинадан чыгарга да ярамый. Бите бөтенләй киселеп үткән, мондан дер шрам булган бер мужик утырды. Без алдан видео төшердек, менә шундый номерда, шундый машинада, утырып китәбез. Әле ул безне әлләнди подваллардан төшереп, чыгарып, нәрсә алып киттеләр. Әйттек, юалсак, менә шундый машинага киттек, шундый направлениедә барабыз, если что табарсыз дип. Менә инде Алия сораган, менә чыгып киткәндә, Болгардан кузгалганда һич кишешләр турында. Мин киресә сөйләмим, менә всё, килеп җиттегез, Сауд Арабстанына, Мәккә, анда нинди хис кишешләр иде? Андамы? Анда мин нык катыгарган булганмындыр. Берендә хистә бер нәрсә юк иде башта. Чөнки бу соңгы 600 километр Мәдинә белән Мәккә арасында бераз авыррак булды, анда бигрәк нык каты кызу иде бит. Мин әле кич белән йөргәндә дә анда шул 35-40 градус иде. Төне буена минимум анда бер 10 литр су эчеп чыккансыңдыр. Сыер сыман. Эчелә дә эчелә, чөнки бик каты терлисең. Беренче көн җиңел үтте, икенче көн дә җиңел сыман тоелган, әмма өченче көн уже барып җиткәндә. Анда Мәккәгә кергәч, уже ательяна барып җиткәндә, борыннан каннар ага башлады. Мин киреп утырдым. Бөтенесе иртәнге намазга киткәннәр. Көтәргә тиешләре, иртәнге намазда минем каты ашысы килә. Аннан соң инде аша ачтым, дәрт керде. Аннан соң безнең бүтән кардәшләр дә ул елда хаҗ кылганнар, алар белән тупландык, күрештек инде. Марат алдан барган иде, ул да каршылады инде. Ул скутер тизрәк китте. Юк, аны алдан җибәрдек. Аны скутер уже юк иде. Саудовская Аравия кертмәделәр. Мисырга да кертмәделәр. Ул шул төрлечә барды инде.
Менә сезнең бит Сауд Арабстанына кергәндә дә ниндидер проблема булган, әйме? Анда бит таможняны тотып торып, шундый тарихы бар бит аның бугай. Ул Сауд Арабстаны кая ул? Сауд Арабстанда Мәккәгә кергәндә проблема булмады. Ул единственное шул соңгы юлны үтер өчен рөхсәт кенә алырга кирәк иде. Хөкүмәттән. Анда ярдәм иттеләр шул Мәдинә шәһәренең мэры янына алып керделәр. Уланнан соң шул полицияга шалтыратты. Һәм миңа юлга чыгарга рөхсәт бирделәр инде. Хаж министрының заместителе килгән иде. Аннан соң шул алдымда бер полиция машинасы барды. Артта ниндидер военныйрак белмим алардан ничек аталадыр ул. Икенче машина бар инде. Алар һәр ярты сәгать саен алмашынып тордылар. Алар сине Мәккәгә кадәр сатыламы? Мәккәгә хәтле кадәр. Машалла. Мин нәрсәгә китерәм? Бар ниндидер бер момент, шул ук фильмда анда яңгыр турында әйтелә. Кая кергәндәге яңгыр ул? Ягъни ул яңгыр Мәдинәгә кергәндә. Без һәр килеп җиттек тә Мәдинәнең границасына. Безне нигәдер туктата полицейский һәм әйтә, "Сөбди, юл ябык" ди. Группалар гына кера ала ди. Автобусларда гына. Битән беренче кера алмыйсыз ди. Кайтыгыз ди, обратно ди. Һәм хәзер нишләргә белмичә утырабыз. Монда әйтәне барып җиткәнсең бит инде Мәдинәгә һәм бер бәлки 20 километр бәлки калгандыр, 30 километр калгандыр. Юк, бу 40 битән машиналарны туктата, бөтен үсә чыгып басып тора башладылар. Анда уже хәтле кайгыру юк иде. Без Гарабстанга килеп җиттек бит инде. Анда хәкергә генә беренче булса качып кергән булыр иде бит инде барыбер. Утырдык та хәзер яңгыр ява башлады. Бик каты. Бик нык каты яңгыр ява башлады. Мин чыктым да теге яңгыр вакытында дуалар кабул була дигәчтен чыктым да кулларымны күтәрдем дә дуа кылган идем дә. Аннан соң яңадан утырдым. Бу полицейский йөгереп килде дә, бу әйтә, "Гафу итегез" ди. Дөрес информация килеп җитмәгән ди. Әле ябык түгел икән ди. Барыгыз ди. Аннан соң үттек. Белмим, берничә 100 метр гына үткәнбездер, анда яңгыр яумаган. Полоса булып ябып киткән машина. Дуа кылыр өчен генә бу. Дуа кылыр өчен. Чистарыныр өчен. Кабул булыр дуа кылыр өчен. Андый очраклар бик күп булды. Менә дуа кыласың, юлда Аллаһ шул вакытта кабул итә торган очраклар бик күп булды. Шуның тәпәгән хадисе бар. Кадерле дусларыбыз, эштелек кешенең дуасы кабул ителә һәм шулар арасында мусафир да бар. Шуңа күрә хәтта ки кайда булса менә Татарстан эчендә генә дә мусафир булган кешеләргә дә безнең әбиләребез, бабайларыбыз әйтә торган булган баргач дуа кылып кайт дип. Теге менә инде ул чыннан да мусафирчының, ягъни юлчының дуасы кабул була. Әле сезләр бигрәк тә шундый изге юлда, изге сәфәрдә дигәндәй. Инде хаҗ менә темасы зур тема, ләкин менә әйтегез, ел сайын гомергә барырга тырышабыз дип. Әйдәгез, менә насихатларыгызны әйтеп китегез әле, менә чынлыкта ничек, менә алдан планлаштырасызмы? Шул ук отельләр булсын. Никадәр алдан планлаштырасыз? Никадәр алданмы? Бер ел алдан, ничә ай алдан? Юк инде, бер ел аны кирәк түгел. Берничә атны алдан. Бер ай алдан билетларны карап куябыз. Бер ай алдан шул отельләрне карап куябыз да бетте, утырабыз да ачып китәбез. Аңа нәрсә юк. Кайчанрак бару кулайрак, уңайлырак? Кайчанрак барыргамы? Ягъни бәлки теге һава торышы белән бит инде менә ел сайын баргач, бездәге җәй вакытында, бездәге кыш вакытындамы дип әйтик инде. Ансы аермасы юк, кайсан барсаң да була. Без бара торган вакытта кеше күбрәк. Шунсы бераз уңайсыз булырга мөмкин. Чөнки кышкы каникуллар вакытында бөтен гарәп илләреннән дә бик күп гарәпләр килеп тула. Әмма бөтен айларда миңа калса җиңел барырга хәтле авыр түгел. Без шул үзебез карыйбыз, нинди ил аша ачырга, бәлки ул илдә дә берничә көнгә калабыз. Аннан соң кайсы отельдә яшәргә, шуларны сайлыйбыз да. Һәрбер сүзен әйтә дә, сайлагачтан бронировать иттек, сатып алдык, бардык, гомрәләребезне кылдык, кайттык. Монда инде визалар ясатып. Визаны бит онлайн гына ясалар. Онлайн керәсең дә тутырдың, түләдең, берничә сәгать эчендә уже сиңа электронный визаны җибәрәләр. Әмма хаҗга андыйны җибәрмиләр. То есть хаҗга обязательно хаҗ оператор аша барырга кирәк. Чөнки хаҗ визасын хаҗ оператор аша гына алып була.
Безнең мәсәлән шул ук уку йортларында бик күбез хаҗ турында үтәбез, ураза турында үтәбез, ләкин мәсәлән күпме генә теге кара җирдә йөзәргә өйрәнсәң дә диңгезгә кермичә йөзәргә өйрәнмәгән кебек, мәсәлән шул хаҗга барып кайтмыйча, үз күзең белән күрмичә, аны бәлки теге чынлап белмисең дә дип әйтик инде. Без теоретиклар гына. Менә хаҗ кылган һәм инде менә кылырга теләүчеләр өчен сезнең нинди мөрәҗәгатьләрегез бар? Бәлки менә сезнең сүзләрдән соң алар siz әйтмешли бер ай калса да инде барып билетлар алып инде хаҗга да китерләр. Иң әүвәл әйтергә кирәк, хаҗ кылу, хаҗ гыйбадәте Аллаһның безләргә йөкләгән бер улуг фарызларыннандыр. Аллаһның хаҗ кылырга, пәйгамбәребезнең хаҗ кылу белән бәйле булган бик күп әмерләре бар. Әмма шулар арасында иң кызыгы Ибраһим алейһиссалам Исмаил улы белән, Исмаил алейһиссалам белән Кәбәне яңадан торгызганнан соң Аллаһ субхана тәгалә Ибраһим алейһиссаламга боера. Синде бүтән кешеләргә дә хаҗ кылу фарыз икәнлеген, хаҗ бу йортка, бу Кәбәгә килеп хаҗ кылуларын әмр итте, белдертте, игълан итте. Ул вакытта ди алар җәү һәм арган талган дөяләрдән ярак юллардан килерләр ди. Ибраһим алейһиссалам беләсез бит инде. Ул бер кашанда ике тапкыр, бер тапкыр сорап тормаган. Аллаһ субхана тәгалә нәрсә әмер итсә, шуны һичшиксез үтәгән. Әмма бу вакытта Ибраһим алейһиссалам аптырап кала. Менә ничек ул хәзер бу җир шарында яшәүчеләрнең бөтенесенә дә бу игъланны, бу Аллаһның әмрен җиткезә алыр микән дип. Шул вакытта менә безнең галимнәребез әйтәләр, ул вакытта Аллаһ субхана тәгалә анарга әйтә, тауга менәргә, син дә игълан итте. Син дә әйт, син дәш, мин дә аны бүтән кешеләргә җиткезермен ди. Шуны хәтлек җиткезер. Галимнәребез яза, Ибраһим алейһиссаламның игъланын ул вакытта яшәүче, җир шарында яшәүче бүтән кешеләр ишеткән. Ана карнында булган балалар да ишеткән. Аталарының баш миене, умыртка сөягендә булган баш миендә булган киләчәктә кыямәт көненә кадәр туырга тиеш булган кешеләр дә ишетә. Аллаһ субхана тәгалә шулай ясый. Җиткезә Аллаһ субхана тәгалә. Һәм кем менә бу игъланны ишетеп, ләббәйк Аллаһумма ләббәйк сүзләре белән бу игъланга җавап бирде икән, галимнәребез әйтә, димәк ул бу дөньяга килгәндә, бу дөньяда һичшиксез хаҗ гыйбадәтен кылачак ди. Шуңа күрә белергә кирәк, хаҗ гыйбадәтен кылыгыз дип, хаҗ гамәлен үтәгез дип безгә бүген генә, кичә генә әйтелмәгән. Әле без бу дөньяда булмаганда Аллаһ субхана тәгалә ул игъланны, ул әмерен безгә Ибраһим алейһиссалам аша җиткезгән. Бүген көндә без күрәбез, кешеләр мусульманнар арасында хаҗ турында бик аз уйлаучылар бар. Намазны кылам, Аллаһка инанам, шул җитә сыман күрәләр. Әмма теге матди яктан булган, закат булсын, хаҗ кылу булсын, әмма нигәдер аны артта калдыралар. Оныталар нигәдер. Әмма менә әгәр дә барып кайтсагыз Һиндстанга, Һиндстандагы мусульманнарны күрсәгез, алар бездән дә, белмим, 1000 тапкыр факиррәкләрдер. Менә 2 метрга 3 метрлык безнең өчен ул гаражда түгел әле, кладовка сыман өйләрдә яшәп яталар, аларның балалары да күп, шунда бөтенесе бергә яшәп ятучы, әз генә ашаучы мусульманнар андагы. Аларның менә бу дөньядагы гомерләрендә, тормышларындагы иң зур максат барып кайтырга, хаҗ кылырга. Алар шуның белән яши. Пәйгамбәребезне зиярат итәргә. Шуңа күрә бүтән өйләрендә күрәчәксез Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның теге яшел күббәсе мәчетенең яшел күббәсен күрәсез. Һәрбер мәчеттә, менә керәсең, аларның һәрбер мәчетендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның мәчетенең ние бар, фотографиясе бар. Намаз кыла, һәрбер мусульман басалар да Пәйгамбәребезгә салават кылалар. Салават укылар. Кайберләре җылый. Хәтта көн сайын һәр намаздан соң килеп баса, җылый, Пәйгамбәребезне зиярат итәсе килә аның, Кәбәгә булып барып хаҗ кыласы килә аның. Акчалары юк бит, каян алсыннар? Анда син нихәтле тырышсаң да бик авыр акча эшләргә. Әмма аларда шундый система. Бүтән авыл халкы картырак яшьтә булганнарга һәр елны берничә карт кешене авылларыннан акчалар туплап җибәрәләр.
Әмма һәрберсе менә кемне генә күрмәдем менә мин анда. Һәрберсе пәйгамбәрбез ди, һәрберсе хаҗ ди. Шуның белән яшәр. Шуңа күрә бик күп күрәсең, хаҗ вакытында Һиндстаннан килгән мусульманнарны. Алар менә килүләре дә бит анда. Ул белә, гомерендә бер генә килә ала. Без әле ярар, ел саен да йөри алабыз бүгенге көндә. Әмма ул аңлый. Ул моны гомере буе көтте, беренче тапкыр килде һәм соңгы тапкыр килде. Җылый-җылый үзенең хаҗларын, гомрәләрен кылып кайтып китәләр. Шуңа күрә гыйбрәт булсын дип әйтәсем килә. Алар шундый авыр хәлдә булып та, моның турында уйланалар. Бу максат белән яшиләр. Бу теләк белән, бу ният белән яшиләр. Бүгенге көндә үкенечкә каршы күбесе мөмкинчелеге булып та, сәламәтлеге булып та, моның турында нигәдер уйланмый. Без менә 19-20 елларны яшәдек, үзегез күрдегез. Анда яшьләр дә үлеп киттеләр. Беркемнең дә гарантиясе юк, киләсе ел хаҗына эләгермен дип. Бүген бу елны синең әгәр дә мөмкинчелегең, матди мөмкинчелегең һәм сәламәтлегең бар икән, аны озакка калдыра кирәк түгел. Картлык көнеңдә ул хаҗ гамәлләрен кылу бик җиңел булмаячак. Шуңа күрә нихәтле иртәрәк үти алсаң, шуның хәтле иртәрәк үтәргә тырышырга кирәк инде. Бүгенге көндә бөтен мөмкинчелекләр бар. Самолетка утырдың, очып җиттең, анда сине каршыладылар, сине гостиницаларга урнаштырдылар, бергә бөтен группагыз белән, җитәкчеләр белән хаҗ гамәлләрегезне кыласыз, кайтасыз. Бик җиңел. Бөтен әйбер дә организованный. Шуңа күрә элгеге сыман түгел. Анда зур юллар, авыр юллар үтәсе дә юк. Шуңа күрә әкренләп, пенсионер әбиләр, бабайлар да пенсияларыннан өлеш чыгарып туплый алалар бит. Нигә көче булган, эшләгән кеше туплый алмасын? Җитәр ки теләк кенә. Менә бу юлымнан да аңлаган бер әйбер ул. Менә җитәр ки син ихласлы бул. Җитәр ки син ихласлы бул, ниятең чиста булсын. Ул вакытта Алла Субхана Тәала көтмәгән җирдән әлләнди ярдәм белән күрсәтә. Көтмәгән җирдә юлларны ача. Шуңа күрә һәр вакыт хәтерләр кирәк. Безнең көчебез юк. Безнең байлыгыбыз юк. Бөтен байлык Аллаһныкы, бөтен көч Аллаһныкы. Шуңа күрә үзебезгә ышанасы түгел, Аллаһка ышанырга кирәк. Алла Субхана Тәала әгәр дә ихлас белән теләп сорыйсыз икән, ул вакытта җавап бирер. Менә бер Әлмәт районында бер авылның имамы шундый хәл була. Бер көнне хатыны йоклап ята, бу төнлә дуа кыла икән. Сорый Аллаһтан: "Я Раббым, мин хаҗга барасы килә. Хаҗ кылырга насыйп ит" дип. Моны хатыны ишетә дә, ачуы чыга. Син бит әле моны да ясамаң, тегене дә сатып алмадың, монда хаҗ турында хыялланасың ди. Бу монарга әйтә: "Әле менә күрсәң, әле Алла Субхана Тәала миңа насыйп итер" ди. Хатыны уйлана да икән. Алайса минем өчен дә кыл дип әйтә икән. Бу хатыны өчен дә кыла. Бер көнне китә Казанга. Казанда монарга әйтәләр: "Группа җый, үзең барырсың җитәкче булып." Бу инде шатлык, бәхет белән тулып, өметләнеп кайтып китә. Кешеләр бик тиз җыела да бит. Ладно, ул үзе барала. Анарга мөмкинчелек туды, әмма хатыны бар. Хәзер хатынын ничә алып барырга акчасы юк бит инде. Хәзер бер көнне әби килә икән, карт яшендә. Менә улым, мин инде бик нык каты картайдым. Минем исемнән берәрсен җибәрәм дип. Бу тәкъдим итә, менә хатын синең исемнән барса ярыймы ди. Соң әнисе дә, хатыны да бара булып чыкты. Аннан соң әтисенең дә барасы килә башлый. Бер көнне очраша бер дусты белән бүтән регионнан. Аларга анда квоталар берилгән булган икән. Ул әйтә: "Менә бер путевка калды" ди. "Барасыңмы" ди. Бу әйтә: "Мин үземә путевка булды инде" ди. "Хатынга да булды" ди. "Әтигә бирә аласызмы" ди. Өчесе барып кайталар. Шуңа күрә әйткәнемчә, җитәр ки теләгең булсын. Җитәр ки умтыл син анарга. Җитәр ки син менә ниятең чиста булсын. Ул вакытта Алла әлләнди юлларны ачарга мөмкин. Шуңа күрә өметне кисергә ярамый. Һәр вакыт өметләнергә. Чөнки бәлки чынлап та килеп чыгар шулай, син өметләнеп, ният кылып яшәрсең, һәр вакыт максатың булыр хаҗ кылырга. Әмма Аллаһ мөмкинчелек бирмәс. Ул синең өчен хаҗ кылу синең өчен фарз да булмый бит инде бер яктан карасаң. Әмма ул ният белән, ул чиста ният белән бу дөнья үлеп китәсең икән, Аллаһ Тәгалә бәлки тагын да күбәйтеп, ул хаҗ гыйбадәтләрен кылган иттереп, савапларын иншалла язар. Шуңа күрә тырышырга кирәк.
сәбәп кылырга кирәк, әмма нәтиҗәне Аллаһтан көтәргә кирәк. Аллаһның рәхмәте булсын, Булат хәзрәт, шундый матур нәсихәтләрегез, үтемле сүзләрегез өчен безгә үзебезгә дә бер вәгазь булды, тыңлаучыларыбызга да ошагандыр дип өметләнеп калабыз. Менә үзегез күрдегез, кеше үрнәгендә нинди авырлыклар аша да Аллаһ Тәгалә теләгән кешесенә барлык юлларында ача. Дөрестән дә Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан кулларына шушы чакыруны бирә һәм менә Булат хәзрәт бүген әйтеп китте инде аны. Кешенең хәтта мәсәлән матди ягы бардыр, ләкин сәламәтлеге юктыр, ләкин сәламәтлеге бардыр, ләкин матди ягы юктыр. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан кулларына бу чакыруны бирә. Әгәр дә сезнең сәламәтлектә бар икән, сезнең матди яктан да чыгымнарыгызны түләрлек бар икән, мөмкинлекләрегез, бу инде чакыруның бер билгесе. Шушы юлга барырга ашкыныгыз. Дөресектә безнең бары тик 5 нигез бар һәм бу иң югары шундай бер баскычларның нигезләреннән берседер. Хаҗ кылу, изге җиргә хаҗ кылу, Кабатуллага хаҗ кылу дип әйтик инде. Бөтенебезгә шушы сәфәрдә булырга насыйп булган дигән теләктә без инде сезнең белән саубуллашабыз. Исегезгә төшереп үтәбез. Бездә бүген кунакта Салах мәчетенең имамы Булат хәзрәт Насыйбуллин булды. Киләсе очрашуларга кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сау булыгыз. Булат хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.